булдырыр булган кеше. Бала чагында ул фигуралы шуучы булу турында хыяллана. Шәхси газетасын чыгарганда беренче миллионнарын эшли. Башкортстан Республикасы беренче президентының шанычлы корреспонденты булып хезмәт итә. Тик барысы да булай шомагына бармый, дөньяны сыный. 16 көнгә мәрткә китә. Вокзалларда төн кунарга мәҗбүр була. Язмышы сынаса да сынмый торган куyu кунак бүген ачыктан ачык әңгәмәгә әзер. Серләрен ачармы? Хәзер беләбез. Әйдәгез, рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бездә бүген күп кырлы шәхес, Мәйдан телеканалының якын дусты Гөлфия ханым Шәвәлиева. Инде дуслашып та беттек бүген, Гөлфия ханым. Хәерле көн. Хәерле көннәр, Ильяс. Саумысыз, дуслар, саумысыз. Без инде музыка турында сөйләшә башлыйбыз икән, бүгенге көндә музыканың күп булуына да басым ясый әле. Һәр кеше үзенә охшаган музыканы сайлый ала, нинди генә жанрларда юк. Шулай да Гөлфия Шәвәлиева үз күңеленә хуш килә торган музыканы ничек сайлый һәм таба аламы? Музыка ул Алла Тәгалә биргән бер куәт, бүләк дип уйлыйм. Шулай булгач, мин менә соңгы арада шушыны язарга телим дип яза алмыйм. Алла Тәгалә нәрсә бирә? 1-2 ел тиз арада гына җырлар иҗат ителеп алынды. Алар, Аллага шөкер, башка мәхәббәт җырларынан аермалы рәвештә патриотик җырлар булды. Мин үземә хәтта аптырадым, хәйран калдым, нишләп булай әле? Мин Казан кешесе түгел бит инде, әмма Нурлы Казан дигән. Әнә татар кешесе бит. Дөрес, Bizim милләттәшебез яраткан. Рәхмәт, Аллага шөкер, менә Нурлы Казан дигән җыр язылды. Габдулла Тукайның бер генә юлын алып, шуннан соң бердән булыйк татарлар дигән җыр. Хәзер инде халкыма дигән. Горурланам синең белән халкым, данлы язмыш кичкән татарым. Менә шушы һәм менә яңадан инде бик зур тарихи эпизодны безнең халкыбызның язмышындагы менә шушы бер күренешне татарлар динне, телне югалтмас өчен туган илләрен калдырып китәргә мәҗбүр булганнар. Менә шушы турыда мин Татар юлы дигән җыр яздым. Шушы көннәрдә аның соңгы кадрлары, клипның кадрлары төшерелеп ята, Аллага шөкер. Шул ук вакытта мәхәббәтем белән хушлаштым дигән җырда язылды. Аңа Мәйдан каналы клип төшерде. Аллага шөкер, рәхмәт әйтим әле. Шушы мәхәббәт белән хушлаштым дигән җыр белән әле минем иҗадым башланып кына китте. Сез әле бик яшь, бик матур. Рәхмәт. Әле бит Мәйданда 36 җыр яздырдык. 36 җыр. Без бу турыда ишеттек, ләкин шок катты 36 җыр. Бер көндә ул. Бер көндә. Ойдан энергия ала Гөлфия Шәвәлиева. Гаҗәп. Менә җыр язуга кергәнбез икән, хәзер бит заказга язылган коммерция музыкасы бик күп. Инде коммерция музыкасы иҗат иткәндә кешегә илһам килә ала микән ул? Һәм гомумән Гөлфия Шәвәлиева ничек саный? Җыр язганда илһам кешегә нинди юллар аша килә? Һәм аның өчен илһам нәрсә? Заказга язганда илһам килми, акча килә. Яхшы җавап, яхшы җавап. Шуннан соң, илһам ул синнән сорап килми. Ниндидер кичерешләр булган вакытта, авыр минутлар булган вакытта һәм шатлыклы минутларда илһам килә. Менә кичә генә утырып бер матур көй яздым инде. Хәзер шигырь Алла бирсә үземә эзләрмен. Коммерция дигәннән миннән җыр бик күп сорыйлар. Бик күп сорыйлар. Әмма менә шигырьләрдә, җырларда ул бит сиңа яңгыр тамчысы түгел. Ул булса инде ул күңелдән, күңел бөртеге дияргә маны. Күңелдән чыккан ул алтын бөртеге. Менә шушыны Гәүһәр ташы. Менә тиражга салмаска, кемдер мин акчага эшли, акчага заказга иҗат итә белә икән, мин аларны
гаеплемим, оларга яшәргә кирәк. Әмма мин бик кыйммәткә язам, әлбәттә. Елына 1-2 генә заказга язырга яза алам. Һәр иҗатчының, җыр язган кешенең берәр җыры гына булса да, халык менә 20 елдан халык җырлый икән, бу бәхет. Менә 100 җыр язып та, бер җырыңны да халык кабул итмәскә дә була. Мин инде менә үземнең җырны әйтәсе килә. Яшисләр бар әле дигән җырны. Аны миңа танып санаториенда ял иткәндә бер ханым килеп, теге җыр дәфтәренә язып куйганнар, без җырлыйбыз менә шушыны дип. Әйе. Шуннан соң мин инде теге үземне башкорт районнарында белмиләрдер дип уйлаган идем. Шуннан соң бер җиңги шалтырата. Гөлфия, менә син беләсеңме, Баймактан килделәр безгә кунакка. Бүтән җырларыңны, яшисләр барны басалар да ирле хатынны җырлыйлар. Басалы станокканы торалар да җырлыйлар. Шуннан соң Гөлфия Шавалиеваның җырлары бит бу дип әйтәләр. Бәй, ул бит минем ике туган сеңлем дип әйткәч, аптырадылар инде ди. Халык, син беләсеңме, белмисеңме, ул кабул итсә итә, син телисеңме, теләмисеңме, халык кабул итсә, Аллага шөкер. Әйе. Халыкка акча биреп тә җырларны җырлатып булмый. Шулай шул. Менә инде яшисләр бар әле дигән җырыгызны әйтеп иттегез дә тамашачылар өчен дә шул җырдан бер кичкенә генә өзекне дә башкарып итсәгез иде. Беләсезме, мин бу җырны халык беләдер инде. Мин икенче җырларга Рәхим итегез бер шат кына. Яулыкларың әллә синең, әллә синең, әллә синең, яулыкларың әллә синең, чигелгән юлларың әллә сирең, әллә сирең, әллә сирең, юлларыңа сибелгән. Юлларыңа әллә сирең, әллә сирең, әллә сирең, юлларыңа сибелгән. Гөлфия ханым, менә бу чын табигый тавыш, мин сокланып утырдым. Ой, рәхмәт. Сокланып утырдым. Чөнки бу һәр кешедә дә булмый бит. Һәр кешедә дә булмый. Кеше җырлауны бик җиңел дип уйный. Җырлый да җырлый. Чынлап та бик җиңел дип уйлый, бит ул уйлап карасаң бик катлаулы процесс. Менә әйтегез әле. Бижутерия түгел, чын ювелир, кыйммәтле эшләнмә килеп чыксын өчен сез үз музыкагызга нәрсә өстисез? Моң. Моң. Моң, күңел җылысы. Һәр җырыма минем җырым да бар. Күңел җылысын, дуслар, мин бит сезгә арнадым дип. Менә җырны күңел җылысына салып бирергә кирәк. Шунда гына халык аны кабул итә ала. Булай үзеңне матур итеп яратып, ярым шәрә, иң затлы күлмәкләр киеп, чыгып, үзеңне күрсәтергә генә бассаң, булмый инде ул. Менә бит әле ул кеше үз эше белән шөгыльләнсә, Гөлфия ханым судагы балык кебек хис итә үзен. Сезнең өчен җыр инде ул билгеле җиңел эш, ләкин шулай да ул күңелдән генә агылып барамы? Әллә музыка, җыр иҗат иткәндә сезгә бераз гына көч тә чыгарга туры киләме? Әлбәттә, көч чыга. Менә әнием әйтәдер: "Эй, кызым, тынычлап үлермен инде, эшкә кер инде, җырлап кына йөрисең бит" дип әйтәдер. Әнкәй, син белсәң, ул нинди авыр эш. Юллар күпме, 100-әр чакрым юллар үтәсең, күпме җырлар белән менә бит инде ул концерт һәр вакыт күңел җылысын биргәч, бер концерттан соң шушлай микрофонны тотып иелсәм, менә шушы урыным кайнар. Күңелдә бәхет дигән сүздер инде бу. Белмим инде, мин шуннан соң миңа Лилия Фатыхова әйтә: "Син бит шул кадәр бирелеп җырлыйсың, син донор, энергетический син донор, Гөлфия алай ярамый" ди. Лилия, мен әйтәм, күпме генә җырларга миңа Алла Тәгалә насыйп иткән, җырласам мин халыкка күңел җылысын биреп җырлыйм. Җырны яратып халык күңеленә салам. Күңелдән агылдырып. Бер концерт булды Шишмәдә. Җырлап торамын, бер ханым әйтә: "Ой, сездән менә шушындай утлы шар чыкты" дип. Халык аптырай. Шуннан соң хәзер мин җырны туктатып булмый бит инде.
Әмма туктаттым җырны, минус китеп бара. Кайсы җирдән дим, менә шушыннан күрсәтә бу хатын. Менә чын. Шулай булды. Тамашачы барсында тоя, чынлап та. Ул күрә хәтта. Тоя. Әйе. Тамашачы бит ул шундый кеше, ул да минем кебек гади кеше. Менә инде сез бик күп җырлар иҗат итәсез. Аллага шөкер. Бик күп җырлар. Җырларны гадәттә Гөлфия Шәвәлиева сәнгать советыннан үтмичә үз репертуарына алмыйча башка җырчыларга да аладыр. Менә ул башка җырчы ул җырны алып, хит булып киткән очраклар буламы? Сезнең күңелегез юк менә, тартмады бу җырга. Мин беренче юк, анда җырым юк. Юкмы? Мин менә җырны заказга язам. Җырчыларга бирмим. Бирсәм, балаларга бушка бирәм. Менә игелекле адам. Бушка бирәм. Башкортстанның бер районнан бер малай миңа контактта язып җырымны бүләк кебек матур гомерләр дигән җырны сорады. Бик матур җыр. Шуннан соң бирдем. Алар сеңлесе белән җырлаганнар, миннән дә матур итеп җырлаганнар. Аларның оборотлары матур. Димәк бит инде бу устазын узган укучы диләр бит әле. Шуның кебегрәк килеп. Шатланып рәхмәт әйттем бу Русланга. Мин әйтәм, мин бу җырны икенчедә ишеттем. Рәхмәт сезгә дип. Менә сезнең күңелегездә инде иҗат кешесенең күңелендә барбыр да тәнкыйтьче бер цензор яшәмичә калмыйдыр. Сезнең күңелегездә дә ул бардыр. Менә шушы цензор нинди җырларны үткәрә дә Гөлфия Шәвәлиева күңелендә, нинди җырларны үткәрми ул? Беләсезме? Әле язылган, әмма җырланмаган җырларым бар. Үзенең вакыты җитми микән? Әмма туктап тора әле, менә бу җырны салып куям дип. Менә шушындай җыр булды, минем җыр дип әйтә алмыйм инде. Токмаклар яздым мин. Хәзер мин әйтәм бит инде бу токмак кына да җырлый алмыйм бит инде дим хәзер. Шуннан соң иптәшем минем, нишләп? Нигә җырламаска, шулай. Бүтәннәр бит токмак җырлап популяр булып киттеләр. Шуннан соң хәзер мин юк инде. Рим, Нурлы Казан дигән, бердән булыйк татарлар дигән. Казан гимны. Дип, мин шушы җырлардан соң токмак җырлыйммы дим инде. Мин Римне аңлыйм. Менә җыр сәнгате халыкка иң якын сәнгать төре. Җыр үзенә бер сәнгать төре, токмак ул үзенә бер аерым иҗат төре. Әмма аны токмакны җырлар өчен дә әлбәттә осталык кирәк. Шуннан соң булдыра алырмын микән? Уйлап карасам, Фәридә Кудашева да җырлаган токмаклар. Нинди кешеләр бу? Токмак та җырда үзенең урында, әмма аларны бутарга ярамый. Җырларны токмакка әверелдергә ярамый. Менә токмак җырлагыз, әмма җырларны токмак итмәгез. Шушлай. Шуны хәзер бу токмакны яздырдым. Беләсезме? Әле дә миңа үземә салалар, кешеләр, дуслар җибәрде дип. Китмәм. Менә популярлык кайда ята икән? Искиткеч булды. Аны миңа Халим яза, миңа Себердән язалар, баянсыз. Син идеңме дип. Ну, нәрсә эшлим инде? Менә җырлыйсыз инде. Халык сорагач. Тамашачы. Гөлфия ханым, без шушы җылы ноктада шәйләр чәчә беренче өлешне тәмамлыйк. Анда хәзер тиздән бик матур реклама китәчәк мәйданда. Дәвам итәрбез. Шәй тәмле булды, әйдә шушы тәмле шәйләр белән икенче өлешендә башлап җибәрик әле әңгәмәбезне, Гөлфия ханым. Сез инде без беләбез дингә баскан ханым. Аллаһ шөкер. Афәрин, субханалла дип әйтергә кирәк бу урында. Дингә басу Гөлфия Шәвәлиеваны кайсы якка үзгәртте? Һәм сез чынлап та ичке рухи яктан үзгәрдегезме? Шуннан башлыйк әле. Әлбәттә, әлбәттә. Сафланып киттегезме? Рәхәт булып киттеме? Ничегрәк килде? Нәнәем бик укымышлы кеше иде. Аның белән бәләкидән мин намазларга менә сәҗдәгә киткәннәрен күреп, шуннан ул миңа дугалар үрәтте. Шуннан соң инде мин
менә ничектер кеше килә, ә мин бу состояниедә һәр вакыт булдым. Мин чыкмадым да, Аллага шөкер, кирмәдем дә. Мин шушы халәт сездә шушы һәрвакыт халәттә, яшәде. әйе. Мин үземнең оныкларымны шушылай үрәтәм. Афәрин. Инде бер улыгыз имам хәзрәт булып та Әйе, имам куя дип хатип. беләбез. Әйе, Аллага шөкер, Имам Аллага хатип шөкер. булды, бик Әйе, өлкән. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Менә балаларга хәзер оныкларга үрәтергә инде. Менә сезнең инде тормышта дусларыгыз да күптер. Чөнки сезнең кебек шундый якты күңелле кешенең чынлап та дуслары аз булмастыр ул, миңа калса. Ә шулай да Гөлфия Шәвәлиеваның дуслары ул нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Үзе кебек булырга тиешме? Әллә инде бераз гына аерылып та торырга тиешме алар? Минем дуслар, безнең гаилә дуслары күбрәк. Күбрәкме? Әйе, ахирәтләрем бар әлбәттә. Булар инде вакыт белән тикшерелгән тугры дуслар булалар. 20 ел инде. Менә бит. Әйе, алар белән аралашып яшибез, шалтыратышып, бәйрәмнәргә чакырышып түгел, әмма менә булай гына, гади генә очрашулар белән дә без бер-беребезнең күңелен җылтырга тырышабыз. Сезгә охшаган кешеләрме алар? Сездән бераз аерыламы? Дусларын ничек сайлыйсыз? Мин белмим, мин нинди кеше икәнмен. Сез бик яхшы кеше. Ой, рәхмәт. Рәхмәт, Ильяс. Шунысы шул. Ә инде менә каршылыкларны җиңеп чыгуда сезнең нинди план, стратегияләрегез бар? Мисал өчен, балагыз белән каршылыкка кирдегез ди. Бу очракта сезнең өчен бу каршылыкта кем хаклы? Сез үзегезме, әллә инде газиз балагызмы? Мондый очраклар булдымы тормышта? Юк, булмады. Юк, Аллага шөкер, булмады. Шулай да каршылыкларны җиңеп чыгу план, стратегиясе бармы Гөлфия Шәвәлиеваның? Уйлап карагыз әле. Бүтән язмышымны, булмышымны, тормышымны Алла Тәгаләгә тапшырганмын. Менә ничек була, шулай була. Тик Алла Тәгалә мине, гаиләмне, балаларыбызны ярдәменнән аермасын. Менә шунысы мөһиме. Әйе, шул гына. Мин шөкер әйтеп, менә шөкер, Аллага шөкер, йоклап киткәнче дә, иртән торганда да шөкер әйтәм, юлга чыкканда да, автобуста барганда да, машинада барганда да, күпме үземне менә уйдан туктатып шөкер итә алам, менә шушы. Барсына да шөкер. Кеше ул әллә нәрсәләр теләргә мөмкин. Әллә нәрсәләр эшләргә мөмкин. Нәфсе кешенең бик киң бит. Искиткеч әллә нәрсәләр уйларга мөмкин. Әмма Алла Тәгалә юк икән, юк. Үзегезнең варисларыгызда, балаларыгызда, оныкларыгызда шушы сыйфатларның кайсыларының булуын теләр идегез? Минем беренче оныкчым Әминә. Әминә. Миңа охшаган. Шуңа. Мине әнием настырныйсың дип тиргәй торган иде. Ул сүз ошамыйдыр миңа. Шуннан соң үсә бара, мин аның мәгънәсен аңлап алдым да, бәй. Үз дигәненә ирешүчән булар икән бу. Яхшы сыйфат. Әй. Шуннан соң менә Әминә минем шундый. Беләсезме, ул инде Казанга еш йөрим бит инде. Мин кайтып керәм дә, калфакларын киеп алып, мин королева Казани дип. Чөнки аның әбисе Ханбикә. Ой, рәхмәт. Ханбикә дигәннән миңа менә беләсезме, һәр хатын кызга бу ошар иде. Ханбикә дип әйтергә, мине иптәшем әлбәттә Ханбикә итеп тота инде. Сез бит әле клибыгызда да ялгышмасам, шулай бит Ханбикә ролендә, Нурлы Казан клибы. Казанда яшәгән Марат дигән тамашачым, минем одноклассник, минем сыйныфташларда дус, ул миңа бер язып җибәргән. Сез безнең бүгенге Сөенбикәбез, Казанда сезне көтәбез дип. Менә бит. Марат әфәндегә Мәйдан каналына без дә кайнар сәламнәр Сәламнәр, юллыйбыз. әйе. Искиткеч, менә Зур дәрәҗә. бу Сөенбикә булып булмый, аның үзенең язмышы. Әмма халык менә шушылай тертеп, Казан кешесе шушылай дип яза икән. Минем җыр бердән булыйк татарлар, ул бушка гына китмәде. Тиешле урынына барып җиткән дип әйтегез. Әйе, шуны әйтергә телим, Ильяс, менә бүгенге көндә мәхәббәт җырлары алар өйлеп ята бит инде. Әмма халыкка кирәк патриотик җырлар алар бик аз. Менә шушы нишләптер Алла Тәгалә мине шушы юлга бастырды. Мин бит инде улгайып кына сәхнәгә чыктым. Үз сүземне, үз җырым белән, үз сүзем белән. Һәм менә шушы Алла Тәгалә миңа патриотик җырларны язырга бирде, мөмкинчелек бирде, көч бирде, этәргеч бирде. Шуны әйтергә телим инде. Патриотик җырларда алар бит халыкка кирәк. Кайбер радиоканалларның худсоветлары үткәрми бу җырны.
Бүгенге чын барлыкта безнең яшьләр телдән аерылып барганда, тел өчендә, дин өчендә дигән җырлар кирәкмиме Бергә соң? булыйк, бердәм булыйк. Бердәм булыйк дигән. Әлбәттә кирәк. Андый җырлар күп булсын дип телим мин. Чөнки бүгенге көндә без яшьләребезне югалтып барабыз. Яшьләребезне генә түгел, телебезне югалтып барабыз. Шулай булганда, нишләп шушы җырларга игътибар итмәскә? Gururlanım senin bilen halkım, Danlı yazmış geçken tatarım. Jir şarının barlık kıydgasında, Min tatar deyip özün tanıttın. Kazan tatarları Uralı dil sever, Estirhan Kırım tatarları, Kasım tipler mişer, Kreşin pirim nişgar, Milletiminin aziz balaları. Tatar dili millet kileşegi, Her bir bizning izgi buruşum. İmanına tap düşürmez halkım, Tыныç bulsun atar tamlarım. Amerika, Kıtay, Avrupa, hem Şarkı, Avustralya, Fin tatarları, Tuzlığımız bilen, milletimiz bilen, Birliğimiz bilen büyük biz. İşendesin tatar güçlü canlı, Yerda mumlu yavda batırsın. Tatarlıkны balalarda saklayık, Birden bulayık dünya tatarları. Менә бу урында мин сезгә Коръәннән бер сүрә укып китәм. Сезгә көрәшергә насыйп ителгән. Ул юл сезгә ошамаска мөмкин. Үзегезгә яхшылык булганны ошатмыйча, явызлыкны яратырга мөмкинсез. Аллаһ белә, сез белмисез. Әл-Бакара 216 сүрә. Дөньяда дөрестлек бармы, Гөлфия ханым? Һәм сез ул дөреслекне барлыгына ышанасызмы? Дөрестлек Аллаһ Тәгалә үзе. Менә бит. Сез дөньяда ул дөреслекне эзләп азапланасызмы? Яшьлегегездә булдымы шундый вакытлар гаделсезлектән аптыраган шакларыгыз? Аллаһ Тәгаләгә сыйынырга кирәк, беләсезме? Менә бу дөньяда булай. Менә Аллаһ Тәгалә ул дөрестлек. Бер бар. Бу безнең дөрестлек һәр беребезнең үзенеке булырга тиеш. Ага, шәхси. Әйе. Шуның өчен бу дөрестлек синең дөрестлегеңне теге аңламый, белми, күрми. Ага, үзенә ала. Әйе. Менә без омтылырга тиешбез югары дөреслеккә. Бүтән дөреслекләр шунда үз урынына утырачак. Киләсе сорауым мине бәхет турында булыр, Гөлфия ханым. Яратылу һәм бәхетле булып яшәү өчен хатын-кызга бу дөньяда нинди булырга соң? Уңышлы кияүгә чыгарга кирәк. Шунда гына микән исере? Шулайдыр дип уйлыйм мин. Менә беләсезме, мин синең мәхәббәткә мин бит мохтаҗ дигән җыр яздым бит. Шуннан соң бу җырда җырлыйм да, җырлап кына биткәнем, залдан бер ир торды да, Гөлфия, мин генә сине бәхетле итә алам. Шундый трагичный җыр. Хатын кызлар елап тыңлап утыралар. И бу ир басып бүтән эмоцияларны юкка чыгарды. Шунда хатын кызлар рәхәтләнеп, шатланып, бәхетле, хатын кызны да бәхетле итерлек ирләр бар икән дип бәхеттән елмайдылар. Бу эпизодны бер дә онытмыйм. Гөлфия ханым, билгесез киләчәккә ышанычлы адымнар белән атлар өчен сез үзегез белән нинди корал аласыз? Иман. Иман. Мин менә шушы җавапны көттем дә, ышанмас, ләкин иман дип әйтерсез дип уйладым. Алла Тәгалә менә беләсезме нәрсә дип белим мин? Я Раббым, әлдә үзең бар әле. Әлдә Раббым безне аңлаган, саклаган, яклаган. Менә безгә, миңа шушындый бәхетле язмыш биргән. Мең шөкерләр, Раббым. Менә
ары табанда синең иман нурында сиңа тугры булып, кушканнарыңны эшләп, кушмаганнарыңнан тыйылып, яшәргә насыйп әйләсен Амин, иде. шулай булсын. Шуннан соң мин җырчы буларак инде концертларда да булай дим. Дусларым, бу дөньяда нинди цивилизациялар булмаган, нинди ханнар, нинди патшалар булмаган, нинди илләр булмаган, барысы да вакытлыча. Мәңгелек тик Алла Тәгаләнең барлыгы һәм берлеге, шуны онытмыйк дип әйтәмен мин концертымда. Һәр концертта да. Чөнки менә без соңгы арада чыгабыз да, менә минем тавышым моңлырак, мин баянга гына кушылып җырлыйм, менә минем җырларым шулай дип мактанырга без әвесләнеп китеп барабыз. Булдырабыз андыйга. Булдырабыз. Бар, сәләмет. Әмма менә шуны онытырга ярамый. Бүгенге көндә без яшибез икән. Менә biz nindi ildə turğan, nindi yenistə turğan, nindi yazmış белән, аны biz bilməyimiz. Allah Təala bizgə менә şunu nasib etkən. Şunu biz үзебезне иң беренче әлбәттә, рәхмәт белән кабул итеп, ничек барбыз. Ары табанда шөкер кылып яшәй алырга тиешбез. менә шунда бит аны иң мөһим сире. Гөлфия ханым, безнең тапшыруыбызга килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Ильяс, һәм әлбәттә Майдан каналы чакыруыгызга рәхмәт. Мин майданнар чакырса очып киләмен. Аллага шөкер, Башкортстаннан. Инде сезгә киләчәктә зурдан-зур иҗат уңышлары теләп, без инде саубуллашабыз, Гөлфия ханым. Хөрмәтле дуслар, исән-имин булыгыз. Алла бирсә, концерт заллары ачылып, концертларда, сез залда, мин сәхнәдә очрашырга язсын. Әҗрләр языла торыр. Тугры моңдашлар. Моңдашларым, сау булыгыз. Сау булыгыз. I just fade away. Feel it, Fade I away. feel it. I Fade feel away, yeah, yeah, yeah. I think too I much. feel it. Your love is fading. I feel it. Roll up, hold up, pull I up, pull feel up. it. I love I wanna, I'm I tryna. feel it. I'ma rock the boat, work the middle till it hurt I a feel little. it. Your love is fading. I feel. Традицияләргә тугрылык, кунакларга игътибарлы караш, хәләл продуктлар, шәп музыка, Марам рестораны, Көнчыгыш әкияте сезнең өстәлегездә. Тәмле әңгәмә булды. Гөлфия Шәвәлиева үзенең серләрен ачты. Монда инде күп сүз кирәк тә түгел. Чөнки тамашачыга барысы да күренгәндер. Кеше күп кырлы, кеше кызык, Гөлфия Шәвәлиевага уңышлар телибез. Сезнең белән, хөрмәтле дуслар, сау булаша. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.